Артабан карай торган темага килгәндә ул тәмәрбутта. Нимә һуң ул тәмәрбутта? Без әлифбаны өйрәнгән вакытта был темага тукталып киткәннек. Әйтүебезсә, ул безнең тә хәрефенә охшаган һәм һүзнең тик адагында гына языла. Димәк, тәмәрбутта ул тә хәрефе кебек укыла. Ул безнең икенче хәрефене, безнең әлифбага ярашлы. Менә шул тә хәрефене кебек укыла. Әмма язылышы уның беренченнән сак кына аерыла. Кайбер сакта уны ябык тә дип атайлар. Ни өчен? Чөнки без белүебезчә, безнең мән караган тә ул ошында ине. Менә без күрүебезчә, бында асык. Был тәмәрбутта шуга охшаган, тик менә шуны шайтып йомһак, асык урын калдырмаһак, өстендә шул ике нөктәһе бар. Шуга күрә лә кайбер сакта буны ябык тәмәрбутта, ябык тә хәрефе, буныһын асык тә хәрефе дип атайлар. Димәк, тәмәрбуттаны ни өчен белергә кирәк һәм ул гарәп телендә нимәне белдерә? Бага тиклем әйтеп киткәнебезчә, әлбиттә, гарәп телендә тәмәрбутта ул катын-кызды белдерә. Катын-кыз затын белдерә. Ягъни, гарәп телендә ошо тәмәрбуттага беткән барлык һүзләр дә дип әйтерлек. Монда әлбиттә истисна я булмаһа искәртмә дигән әйберләр дә бар, әмма күпселек осракта ул безнең катын-кызды белдерүче һүз. Катын-кызды белдерүче һүз. Әгәр дә без Коръән Кәрим укыган вакытта, гарәп телен өйрәнгән вакытта һүзлектәрдә ошо тәмәрбуттага беткән берәй һүзне күрәбез икән, димәк, без әйтүебезчә, был инде безнең катын-кыз, ягъни женский родта дип рус телендә әйткәндә, катын-кыз затында торган һүз була. Әйдәгез, иң беренче, без аның семантик мәгънәһенә караганга тиклем фонетик күзлектән уны ничек итеп укырга. Чөнки Коръәндә лә, әлбиттә, был тәмәрбуттага беткән һүзләр осрай. Һәм уларда ничек итеп укырга? Менә шул турында һөйләшеп китәйек. Гомумән алганда, тәмәрбутта ул безнең үзенчәлекле хәрефләрнең береһе, чөнки әгәр дә ошо тәмәрбуттага беткән һүздән һуң ниндәйдер пауза эшләнһә, я булмаһа гомумән һөйләм бетһә, телмәрдә дип әйтәйек, язмала түгел, телмәрдә был өн укылмай. Мәсәлән, Мәдинә дигән һүзне яздык. Мәдинә ул безнең гарәп телендә кала дигән мәгънәне белдерә. Әйткәндәй, менә без һезнең менән барыбыз да таныш булган Мәдинә дигән кала бар, Сәгүд Гарәбстанда. Шулай бит инде, Мәккә калаһы бар һәм Мәдинә калаһы бар. Кайбер сакта менә гарәп телен өйрәнгән вакытта Мәдинә дигән һүзне кеше уның кала дип кенә тәрҗемә ителгәнен белгән сакта аптырап китә. Ни өчен каланы кала дип атагандар? Пәйгамбәрбез яшәгән, пәйгамбәрбез вафат булган, пәйгамбәрбез дәфен ителгән, ягъни пәйгамбәрбез күмелгән каланы ни өчен тик ябай гына әйтеп Мәдинә дип кенә йөрөтәләр. Менә сак кына тарихына тукталып киткәндә, монда әйтеп китәргә кирәк, ысынында ла борынгы вакытта был каланың исеме Ясриб булган. Ясриб дип аталган. Һәм инде белүебезчә, Григориан календарына ярашлы 622 елда Мөхәммәд пәйгамбәр һәм дә шулай ук уның аркалаштары булган, көрәштәшләре булган, дуслары булган, уның артынан ияргән барлык мөэмин мөселманнар 622 елда Григориан календары буенча ошо Ясриб калаһына күченәләр Мәккәнән. Һәм уның сәбәбе булып, нимә тора инде? Уның сәбәбе булып, Мәккә калаһында, пәйгамбәребезнең үзенең туган калаһында, уны ошо Корайш кабиләһе вәкилләре тарафынан, ягъни мөшрикләр тарафынан кыйырһыту һәм башкалары. Ошо вакытта Ясриб калаһынан килгән гарәптәр пәйгамбәребезне үзенә сакыралар. Әйдә, безнең калага килеп яшә, без һиңә төрле дошмандардан, төрле куркынычлардан хакларбыз, якларбыз диләр. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва саллям менә шул 622 елда күченә Мәккә калаһынан Мәдинә калаһына. Әлбиттә, бу тарихи дата булып кала, чөнки тап ошо елдан һиҗри календар башлана һәм шуңа күрә лә һиҗри календар дигән һүзнең нигезендә һиҗра, күченү дигән һүз ята. Ягъни күченү белән бәйле булганга күрә лә һиҗри календар дип атайбыз. Һәм менә был инде Григориан календары буенча 622 елда булһа, һиҗри календар буенча ул 1-нче елга туры килә. Һәм менә ошо Ясриб калаһына пәйгамбәрбез күченгәндән һуң, уның халкы шул тиклем куана һәм инде улар үзләренең калаһын нурлы кала дип атай башлай. Нурлы кала гарәп телендә менә шул Мәдинәтул Мунаввара дип атала. Һәм шуңа күрә лә әлеге вакытта ла Сәгүд Гарәбстанда булган каланың, пәйгамбәрбез күмелгән, дәфен ителгән каланың тулы исеме Әл-Мәдинәту Әл-Мунаввара. Әл-Мәдинәтул Мунаввара тулы исеме. Әмма кыскартып без еш кына Мәдинә дип һөйләргә өйрәнгәнбез. Дөресрәк исеме ул безнең нурлы кала, нурлы кала.
Шуңа күрә лә башкорт телендә лә уны Нурлы кала дип атаһак дөрес булырына. Әйләнеп Мәдинә дигән һүзгә кайткан вакытта безне бында кызыксындырган әйбер әйтүебезсә ул Тәмәрбутта. Бұл һүз безнең Тәмәрбуттага бетә. Бұл нимәне аңлата? Димәк, беренчедән бұл һүз безнең катын-кызды белдерә. Катын-кыз категориясына карай дөресрәге, рус телендәге кебек женский род катын-кыз категориясына карай. Икенчедән бер үзенчәлеге бар. Әгәр дә ошо һүзне без әйткәндән һуң пауза эшләһәк, я булмаһа ошонда туктаһак, һөйләм бетһә, я булмаһа менә айрым һүз буларак безнең осракта әйтһәк, ул осракта әдәби телдә без Тәмәрбуттаны укымайбыз. Ягъни Мәдинәт дип әйтмәйбез, Мәдинә дип кенә әйтәбез. Мәдинә. Мәдинә дип кенә әйтәбез. Менә Тәмәрбуттаның үзенчәлеге шунда. Шуңа күрә лә, мәсәлән, гарәп телендә һөйләшкән вакытта ла еш кына шундайды ишетергә була. Мәсәлән, ана әзһәб или ана усафиру иля Мәдинә дип кеше әйтү ихтимал. Адагын әйтеп бетмәйсә, иля Мәдинәти дип. Шуңа күрә лә Тәмәрбуттаның үзенчәлеге, әгәр дә унан һуң пауза эшләнһә, унан һуң һөйләм бетһә, унан һуң инде шул пауза булһа әйтүебезсә, ул осракта Тәмәрбутта безнең әдәби телдә укылмай. Коръән Кәримгә килгән вакытта, тәҗвид кагыйдәләренә килгән вакытта, ошондай пауза эшләнгән вакытта без әйтәбез, гарәп телендәге ошо Тәмәрбутта Коръәндә ул х өне буларак укыла. Коръәндә ул х буларак укыла. Мәсәлән, бер сүрә бер һүз менән башлана. Әл-Карига. Менә унда шулай ук Тәмәрбуттага бетә, әмма ул Тәмәрбуттаны без х менән укыйбыз. Әл-Карига. Менә шуңа күрә лә тагы ла бер әйтәбез, Коръән Кәримдә әгәр дә Тәмәрбуттанан һуң пауза эшләнһә, аят тамамланһа, унда ул х буларак укыла. Шулай ук Тәмәрбуттага килгән вакытта менә бу без әйтүебезсә, уның фонетик үзенчәлекләре менә ошонан гыйбарәт.